кат төштік. Менә шу пьеса ул чынлап та ылларга да, яшьләргә дә, бигрәк тә яшьләргә кызык булыр, чөнки тормышның мәгънәсе нәрсәдә дигән сорауга күбрәк минем уйлавымча яшь кешеләр уйлана. Бу сорауга җавапны кемнән сорарга икән беләм мин. Әнә. Персонажларның күп төрле булуына карамастан, аларның менә шушы кичергән язмышлары, хисләре, günahları, sinişleri bilen birge uğrulip obrazlar hasıl bulgan, mene alar yanında yürüyor. Taşlandık avıl, kutuğu bitken maşinalar, jimrek avtobus tuktalışı, ikinci yakta korman, can ışıtkış tınlık, kayağına bırılsam da kiri şuşunda kirip çıkasın. Менә шушы фәлсәфәләр, менә шундый тирән мәгънәләр, ул бик җиңел, бик аңлаешлы формада бирелә. Кызыклы диалоглар монда чынлап та ниндидер парадоксальный ситуациялар бик күп. Чөнки авторның Артур Шәйдулланың аның ниндидер сизгерлеге бар. Менә шушы парадокс стилендә язуда. Ничек хәтерләмәскә? Заманы шулай бит. Sahne bizəlişi şulay özünçəlikli. Sergey Gennadievich atmosfera tuduru üstündə zor işlər başqarğan. Аның картинкасы, аның bütün bizəlişləri уйнарга тиеш, чөнки алар айрым персонажга әверелеп тора. Шул яктан да кызык булырга тиеш бу спектакль. Безнең татар театры тарихында менә мондый эчтәлектәге әсәрләрне әле халыкка күрсәткән юк иде дип әйтәсем килә. Тагын бит безнең театрда шундый зур миссия ята. Җигелгән шундый миссия безгә. Без чынлап та яңа исемнәрне ачарга тиеш. Яшь драматургларны чыгарырга тиеш. Чөнки менә шу дәвамчылык ул бетмәскә тиеш. Безнең әйтер сүзебез бар. Ә нинди сүз икәнен сез, хөрмәтле тамашачылар, премьерага килгәч 6-сы, 7-се, 8-се ишетә алачаксыз. Рәхим итегез.